Аллаһ Тәгалә иң беренче Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә иңдергән аятьләрендә әйтте, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим, Икъра бисми раббикәлләзи халак, халакал инсана мин галак, Икъра вә раббукәл әкрам, әлләзи галләмә бил каләм, галләмәл инсана мә ләм йәгъләм. Иң беренче Аллаһ Тәгаләнең сүзләре булды, Укы, дигән, Раббыңның исеме белән укы, Ул Раббың сине, Ул Раббың халык кылды, барлыкка китерде, кешене халык кылды оешкан каннан. Һәм шулай итеп Аллаһ Тәгаләнең иң беренче сүзе Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә җибәрелгән һәм Коръән иңә башлагач иңгән иң беренче сүз ул Икъра, укы, дигән сүз булды. Икъра дигән сүз, укы дигән сүз, бу инде Коръәндә килгәндә Икъра сүзе, кыйраәт сүзе ул Коръәнгә карата әйтелә. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен, Коръәнне укы, Раббыңның исеме белән. Һәм Аллаһ Тәгалә Үзенең Раббы, Хуҗа икәнен белгертә, адәм баласының халык кылуын юктан барлыкка китерүче икәнен белгертеп, һәм кешене оешкан каннан барлыкка китерде, ди, ягъни ана карынында яралгыдан, яралгы оешкан каннан башлана. Һәм Аллаһ Тәгалә бәндәнең, кешенең исенә төшерә аның нинди әйбердән, ничек барлыкка килгәнен. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Икъра вә раббукәл әкрам, укы, ди, һәм тагы бер тапкыр кабатлый, ягъни укы, һәм синең Раббың, иң юмарт, Әлләзи галләмә бил каләм, һәм Аллаһ Тәгаләнең юмартлыгы, нәрсәдә иң юмарт булуы, өйрәтте каләм белән, ди. Ягъни кешене язарга һәм укырга өйрәтте. Язу монда инде каләм сүзе белән билгеләнә, ягъни киная, каләм белән өйрәтте, ягъни язуны өйрәтте адәм баласына. Адәм баласы, кеше иң беренче хәлен, ягъни хәсис хәлен дип әйтелә, хәсис әйбер, ягъни җирәнгеч яки адәм баласына инде яман күренгән әйбер, оешкан кан, шушы әйбердән яратылды, шуны исенә төшерә. Һәм Аллаһ Тәгалә сезне, ди, ягъни адәм баласын шундый әйбердән яратты һәм ахыр, ахырда, соңыннан аны белүче, хакыйкатьләрне аңлый торган, әйберләрнең хакыйкатен белә торган гыйлем иясе, галим, гә әйләндерде шушы оешкан каннан. Һәм инде сорау, Аллаһ Тәгалә ни өчен шушындый рәвештә китерә дигәндә, галимнәр аңлата, адәм баласы шушы хәлләрне уйлаганнан соң, күргәннән соң, үзенең нинди хәлдә оешкан кан рәвешендә булган, соңыннан каләм белән, язу белән гыйлем иясенә, белмәгән әйберләрне белүче, әйберләрнең хакыйкатен аңлаучы хәлгә китерүче, Ничек ул алай барлыкка килгән, каян чыккан дигәндә, инде аның җавабы, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә халык кылган, оешкан каннан сезне һәм шуннан соң һәр нәрсәне яки әйберләрнең хакыйкатен белүче, аңлаучы, яза, укый белүче хәлгә сезне китергән һәм Аллаһ Тәгаләнең юмартлыгы, Шәрәфәте, адәм баласын шәрәфәтле, хөрмәтле иткән һәм бу хөрмәтле кылынуның адәм баласының, кешенең хөрмәтле зат булуы аның укый-язу белүендә һәм хакыйкатьне, әйберләрнең хакыйкатен аңлауда һәм белүдә. Бу аятьләрдән аңлашыла, Иннәл гыйльмә әшрафу сыйфатил инсанияти дигән. Адәм баласына, кешегә хас булган иң хөрмәтле, иң шәрәфәтле, иң дәрәҗәле, иң олы сыйфат ул кешене кеше итә торган ул гыйлем сыйфаты, укый-яза белү һәм гыйлем сыйфаты һәм гыйлем аңлау һәм белү сыйфаты. Шуңа күрә Аллаһ монда инде каләм язу дигән мәгънәдә килә, Аллаһ Тәгалә сезгә язуны өйрәтте, уку-язуны өйрәтте. Һәм шушы язу, уку аркасында. кешегә гаип булган, үзе күрмәгән, үзе белмәгән әйберләрне уку, язу аркасында өйрәнә һәм белә. Имам, инде олы галим, ислам галиме Фәхрул Рази үзенең тәфсирендә китерә, Сөләйман пәйгамбәрдән, Сөләйман пәйгамбәр, ягъни риваять китерә, Сөләйман пәйгамбәр сорады Гыйфриттән, ягъни инде җеннәрнең иң олыларыннан берсе булган Гыйфриттән сорады сүз турында яки сөйләм турында, ди, кешенең сөйләшүе, сөйләм турында, һәм ул әйтте, ди, Рихун лә ябка, ул сөйләм, ди, юкка чыга торган җил, диде. Ягъни инде менә моннан да аңлашыла, инде борынгы китапларда ук кешенең тавышы, сөйләме ул инде һаваның селкенүе аркасында барлыкка килгәнен белгәннәр, ягъни хәзерге заманга караганда кайбер әйберләрдә, хәзер белми торган әйберләрне дә ул заман галимнәре күбрәк белгән һәм менә монда әйтелә инде, һәм ул риваять бит инде Сөләйман пәйгамбәр заманыннан китерелә дигәч, ягъни Сөләйман пәйгамбәрдән риваять кылынгач инде ул, ягъни меңәр-меңәр ел электән килгән риваять турында, хәбәр турында килә, Сөләйман пәйгамбәр сораган Гыйфриттән, ди, сөйләм нәрсә ул, сүз нәрсә ул дигәч, ул әйтте, ди, Юкка чыга торган җил, ди. Ягъни һаваның селкенүе аркасында сүзләр, тавышлар барлыкка килә һәм ул юкка чыга, шушы җил тыну белән, кешенең авызыннан чыга торган. Шуннан соң Сөләйман пәйгамбәр сорады, ди, Аның богавы нинди соң, дип. Ягъни богаулап булмыймы ул җилне, дип. Чөнки Аллаһ Тәгалә бит инде Сөләйман пәйгамбәргә җилне буйсындырган һәм ул җил Сөләйман пәйгамбәрне бит инде очыртып, кирәк җиренә илтә торган булган. Шуңа күрә дә инде монда сорауның да бәйләнеше шул җил белән, җил дигәч, кешенең авызыннан чыга торган яки юкка чыга торган җил дигәч, аның богавы юкмы соң дигән, аны тышаулап, богаулап булмыймы дигәч, һәм Гыйфрит әйткән, аның богавы язу дигән. Ягъни язу кешенең авызыннан чыккан сүзләрне, тавышларны богаулый һәм ул богау шушы тавышны, һаваның селкенүен инде бәйләп куя, богаулап куя, хәтта аны соңыннан башкалар укыр өчен, башкалар аны белер өчен һәм аны, ягъни заман аңа тәэсир итми дигән. Язу ул ау, бау, гыйлемнәрне аулый торган, һәм ул язу, уку ул җылата һәм көлдерә торган, аны каләмнең селкенүе дигән, каләмнең селкенүе белән гыйлемнәр заманнар аркылы үтә дигән, шул каләм дигән яза торган әйбер аркасында гыйлемнәр, Сүзләр заманнар аркылы үтә, башкаларга барып җитә, көнчыгышка һәм көнбатышка барып җитә дигән. Шуңа күрә ул каләм дигән үзе сөйләмичә дә кешеләргә ишеттерә дигән. Безнең сөйләмебез инде сөйләү аркасында, һава аркасында барлыкка килсә, әмма язу аркылы килә торган гыйлемнәр, язу ул үзе сөйләмичә дә кешегә ишеттерә дигән. Язу телне алыштыра, тел язуны алыштыра алмый дигән. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы аятьләрдә, иң беренче аятьләрдә кешене шәрәфәтле кылуы, хөрмәтле кылуы шушы язу, уку аркасында. Кеше үзе сизеп, күреп, ишетеп белми торган әйберләрне шул язу, каләм аркасында һәм инде ул язуның иң олы сы, Инде Аллаһ Тәгаләдән булганы ул Коръән, шуны укып, шуны язып, шуны өйрәнеп һәм шуны белеп кеше иң олы дәрәҗәләргә ирешә һәм шуны укый-яза белү кешенең кешелеклеген күрсәтә, кешене кеше итә торган иң олы әйбер, иң шәрәфәтле әйбер һәм ул иң олы максат шушы Язу, уку белән, каләм белән гыйлемгә ирешү, әйберләрнең хакыйкатен белү дигән. Һәм инде әйберләрнең хакыйкатен белү ул ике төрле булырга мөмкин, дигән галимнәр. Берсе инде башкалардан өйрәнеп, укып, язып булса, икенчесе Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелә торган гыйлемнәр, вахи яки илһам аркасында пәйгамбәрләргә инде ул вахи булып, Бирелсә, инде изге бәндәләргә, тәкъва бәндәләргә ул илһам булып та бирелергә мөмкин. Һәм шуга шул гыйлемнәр язылып, инде башка кешеләргә дә тарала һәм кеше әйберләрнең хакыйкатен белә башлый һәм шушы иң олы дәрәҗә, иң олы дәрәҗә кешене кеше итә торган әйбер. Шуңа күрә дә инде гыйлем алу, өйрәнү, уку, язу ул иң олы, иң фазыйләтле һәм кешене кеше итә торган иң беренче сыйфатлардан. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шуңа күрә дә инде Таләбул гыйльми фәридатун галә кулли мөслимин дигән, гыйлем алу, гыйлем эзләү, гыйлем өйрәнү, гыйлем сорау, таләп инде ул гарәп телендә ул эзләү, таләп итү, өйрәнү, сорау дигән бөтен мәгънәләрне эченә ала. Гыйлем алу, белем алу ул һәрбер мөселманга фарыз дигән. Һәм монда гыйлем, әлбәттә, бер төрлесе әйттек инде, һәркем үзе күреп, ишетеп, сизеп, тоеп белә торган гыйлемнәр бар, табигый гыйлемнәр, һәр кешегә хас булган фитрасы буенча. Һәм бар гыйлемнәр, гаиб гыйлемнәр, кеше үзе күрмәгән әйберләрне белү, өйрәнү һәм ул әйберләрне ул укып, язып, Язылган әйберләрне укып кына өйрәнә ала. Шуңа күрә дә уку-язу, гыйлемнәр алу һәрбер мөселманга фарыз булып тора, ягъни мәҗбүри булып тора. Бу кешене кеше итә торган сыйфат, уку, язу, гыйлемнәр алу һәм шулай ук ул дәрәҗә кешене бу дөньяда да һәм ахирәттә дә бәхетле итә торган. Әбү Һурайра радиаллаһу анһу китерә, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмнән, Мән сәләкә тарикан йәлтәмисү фиһи гыйльмән сәһһәләллаһу ләһү тарикан иләл җәннәти вә мә иҗтәмәгә каумун фи бәйтин мин буютиллаһи ятлүнә китабаллаһи вә йәтәдәрәсүнәһү бәйнәһүм илля хәффәтһүмул мәләикә вә нәзәләт галәйһимус сәкинә вә гашиятһүмур рахмә вә зәкәрәһүмуллаһу фимән гыйндәһү вә мән абтаа биһи гамәлүһү ләм юсриъ биһи нәсәбүһү. Әбү Һурайра радиаллаһу анһу китергән озын хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, шушы гыйлем, белеп алу турында һәм белем, гыйлем алуның инде иң беренче ысулы ул уку һәм язу. Язылганны уку һәм үзең шул белгәнеңне язу башкаларга ирештерер өчен. Кем гыйлем алу юлын сайласа, ди, шушы юлга басса, Аллаһ Тәгалә аңа җиңеләйтер җәннәт юлын. Һәм әгәр бер кавым, бер төркем кеше Аллаһ йортларыннан бер йортта җыелса, ягъни мәчетләрдә җыелса, Аллаһның Китабын укысалар һәм бер-берсе арасында бер-берсенә өйрәтешсәләр, ягъни укучысы да һәм укытучысы да, Фәрештәләр аларны алар янына җыелырлар һәм аларга иминлек иңәр, ди. Аллаһ Тәгалә аларның күңелләренә иминлек, җан тынычлыгы җибәрер һәм Аллаһның рәхмәте аларны чолгап алыр, ягъни Аллаһ Тәгалә аларның гөнаһларын гафу итәр һәм Аллаһ Тәгалә бу кешеләрне, бу бәндәләрне Үзе янындагылар га зекер итер, искә алыр, ди. Ягъни менә моның дәрәҗәсе, Коръән укып, бер-берсенә өйрәтешеп, шәригать хөкемнәрен, мәчетләрдә җыелган кешеләрне Аллаһ Тәгалә Үзе, ди, фәрештәләр алдында искә алыр, дигән. Ягъни берәм-берәм кемнәр анда булган, Аллаһ Тәгалә Үзе олуг фәрештәләр янында, гареш янында булган фәрештәләргә аларны искә алыр, дигән. Һәм моның дәрәҗәсе инде без аңлап бетерә торган түгел. Әмма инде кемнең гамәлләре әз булса, ди, аның нәсәбе, нәсел-нәсәбе аңа файда бирмәс, ди. Ягъни әгәр кеше Гамәл кылмаса, үзе гыйлем өйрәнмәсә, аның инде нәселе, ата-бабаларының бернинди файдасы да аңа булмас, дигән. Шуңа күрә инде бар кешеләр, минем хәзерге вакытта да бар инде әби-бабай хафиз булган, мулла булган, абыстай булган, дигән, аның бернинди файдасы да юк, әгәр кеше үзе Гамәл кылмаса, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәмәсә, тыйганнарыннан тыелмаса, ул аның бернинди файдасы да юк, бәлки киресенчә, ул үзенең ата-бабаларына гайрәт, оят һәм үкенеч кенә булачак. Бәлки киресенчә инде, балаларын, оныкларын өйрәтмәү аркасында аларга киресенчә инде гөнаһ булачак һәм ул кылган гамәлләренең саваплары кимиячәк, нәселләрен, балаларын, оныкларын Аллаһ Тәгаләнең диненә өйрәтмәгәннәре өчен, хәләл-хәрамны өйрәтмәгәннәре өчен, үзләре белгәнне гамәл кылганны калдырмаганнары өчен. Һәм Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Мән юридиллаһу бихи хайран юфәкъкыһу фид-дин, Аллаһ Тәгалә кемгә яхшылык теләсә, аны диндә фәкыйһ кылыр дигән, ягъни динне аңлап, белеп гамәл кылучы фәкыйһ дип атала инде ул, шәригатьне, динне белеп, шуның буенча гамәл кылучы кеше. Аллаһ Тәгалә инде Үзе яраткан, яхшылыкны теләгән бәндәләргә, кайбер хәдисләрдә килә инде, әгәр кемгә Аллаһ Тәгалә шуны бирмәсә, Аллаһ Тәгаләгә ул кеше кирәк түгел дигән мәгънәдә, ләм юбали бихи дигән, аның һич кирәге юк дигән андый кешенең. Шуңа күрә дә гыйлем алу, гыйлем бирү, динне аңлап, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу, ул Аллаһ Тәгалә Үзе сайлаган Яхшылык теләгән бәндәләргә булачак һәм башка хәдисләрдә шулай ук килә инде, Аллаһ Тәгалә әйтер, Кемгә Үземнең гыйлемемне һәм гыйлемемне бирдем, лә убали дигән, ягъни нинди гамәл кылса да, Кыямәт көнендә әйтер, ди, мин аларны гафу иттем, дип. Ягъни алар ның гөнаһлары гафу ителер, ди. Шуңа күрә дә инде Аллаһ Тәгалә кешене кеше иткән иң Олы, иң шәрәфәтле сыйфат ул гыйлем, әйберләрнең хакыйкатен белү, аңлау һәм Аллаһ Тәгалә иң беренче биш аятьтә каләмне, язуны китерә, аның турында әйтә, исегезгә төшерә. Аллаһ Тәгалә язу, каләм белән, язу, уку белән сезне белмәгән әйберләрегезне өйрәтте, ди. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә биргән шул нигъмәтне файдаланырга кирәк, Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк, безгә файдалы гыйлемнәр бирсен, шул гамәлләр белән, шул гыйлемнәр белән гамәл кылырга, чөнки иң олы гыйлем дигән Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм инде хәдисендә әйтә, Фадлул гыйльми хайрун мин фадлил гыйбадәти вә хайру диникум әл-вара. Гыйлем өстенлеге гыйбадәтнең өстенлегеннән артыграк, хәерлерәк дигән. Ягъни күбрәк гыйбадәт кылуга караганда, күбрәк гыйлем алу, гыйлемнең артыклыгы хәерле дигән. Һәм сезнең динегезнең иң хәерлесе ул тәкъвалык дигән. Ягъни инде гыйлемнең билгесе ул тәкъвалык, Аллаһ Тәгаләдән куркып кушканнарын үтәү, тыйганнарыннан тыелу һәм инде Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәтне аңлап, белеп, шушы әйберләрне Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылу һәм инде Коръән уку, аны өйрәнү, ул кешенең гыйлеменең билгесе булып тора һәм бөтен гыйлем ул анда, ягъни кеше Үзе генә хисләре, тойгылары, сизү белән, күрү, ишетү белән белә алмый торган, Аллаһ Тәгалә генә белә торган гыйлемнәр дә Коръәндә бар. Ул инде, әлбәттә, иң беренче иман шартлары, Аллаһ Тәгаләне танып белү, күрмәсәң дә, Аның сыйфатлары, фәрештәләргә ышану, тәкъдиргә ышану, кыямәт көненә ышану, бу әйберләрне кеше үзе сизеп, күреп, Ишетеп кенә белә алмый торган гыйлемнәр Аллаһ Тәгалә безгә Коръәндә җибәргән һәм бу хакыйкать, ягъни әйберләрнең хакыйкатен белү дип әйтелә. Шуңа күрә дә инде Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да насыйп итсен гыйлем ияләреннән булырга. Аллаһ Тәгалә шушы иң беренче аятьләрдә әйтелгән уку-язу, Коръән уку, Коръәнне язу, Бер-беребезгә өйрәтешү, өйрәнү, бер-беребезгә өйрәтү, өйрәтә торган кешеләрдән Аллаһ Тәгалә насыйп кылсын. Чөнки адәм баласының өстенлеге башка мәхлукатлардан шунда, гыйлем алу, гыйлем белү, Аллаһ Тәгаләдән булган гыйлемнәрне өйрәнү, шуның буенча гамәл кылу һәм бу әйберләр безне дөньяда да һәм ахирәттә дә бәхетле итә торган әйберләр. Гыйбадаллаһи, усыйкум вә нәфси битәкъваллаһ, инналлаһа мәгалләзинә тәкау вәлләзинә һум мухсинун, баракаллаһу ли вә ләкүм фил Коръәнил газыйм, вә нәфәгънә вә иййакум бил аяти вә зикрил хәким, иннәһү һүәс-сәмиғул галим әл-гафурур рахим әл-муҗибуд дуга вә тубу.